Әлгі фестиваль өлкә татар милли мәдәни автономиясы белән татар мәдәният үзәгенең соңгы еллардагы иң уңышлы проектларының берсе. 2 ай дәвам иткән бу мәртәбәле мәдәни чарада авылларда эшләүче театрлар гына түгел, Ульян шәһәрендәге үзешчәннәр дә бик теләп чыгыш ясый. Үзешчән сәнгать артистлары дип уйлагачтын, алар безнең менә суфлер белән уйный, эмоцияларда әзрәк дип без күнгән шундыйрак уй фикергә, тик менә бу фестивальгә килгән үзешчән сәнгать коллективларына килгәндә, менә ул критерийлар вообще төшеп кала. Күчмә театр артистлары, чын артистлар кебек барсы да образга кереп, чын итеп сәхнәдә булган вакыйганы чын итеп, дөрес итеп, тулысы белән тамашачыга җиткерә белделәр. Фестиваль барышын күзәтеп, үзешчәннәрнең сәхнәдәге осталыкларын карарга тамашачы һәр шимбә, якшәмбе сайын зал тутырып йөрде. Молодцы, мои үзешчәннәр, яхшы алып баралар, бик әйбәт, шадыр. Шатланып киләбез. Балаларны, якыннарны, менә дусларыбызны алып киләбез. Иншалла. Январдан берле бик калдырмыйм да, калдырыр чыгым да юк, елы буе йөрим дә, Алла безгә саулык кирәк. Күңелемне биреп карадым. Һәрбер спектакльгә килергә тырыштым. Беренче спектакль язмыш дигәнне елап-елап карадым. Шуның хәтле шады. Яңа Малыклы районы Урта Исәнтимер авылы халык театры бу фестивальне бер елны да калдырмый. Быел алар Семберләргә 8нче премьераны күрсәтә. Театрның җитәкчесе Рәисә ханым белдергәнчә, спектакльне куярга бөтен авыл булыша. Декорацияларга да андый акчаларыбыз юк. Безнең авыл халкыбыз нәрсә кирәк дип, кемдә нәрсә барын биреп, шулай менә ничек әйтергә Безнең менә инде сәхнәдә торган әйберләрнең санап китсәк, кайсысы кемдән алган ярты авылны санап чыгарга мөмкин. Быелгы фестивальнең тагын бер әһәмиятле ягы ул театрларның татар драматургиясе классикасына игътибар итүдер. Фестиваль программасында Галиаскар Камал, Ризван Хамид, Туфан Миңнуллин әсәрләрендә күрергә була иде. Татарстанның Апас районы халык театры Туфан Миңнуллинның Диләфрүзгә 4 кияү комедиясын алып килгән. Эш кеше булганда мәхәббәт турында сөйләшеп булмый. Диләфрүз. Әйткәнегездә җиридри вакыт кит. Әникедә. Дөресен генә әйткәндә, менә вәзгыятьтә бит инде бик каты авыр ситуация бара хәзер. Шуңа күрә дә халыкка авыр кабул ителмәсен өчен комедия сайладык. Апас халык театрында уйнаучылар башлыча барсы да мәдәният тармагында эшләүчеләр. Диләфрүз ролен район мәдәният театрының сәнгать җитәкчесе Рамиля Вавилова башкарды. Әлбәттә, төрле рольләр була, авыррак рольләрдә, ләкин безнең режиссер Земфира шул кадәр яхшы итеп аңлата, һәм рольләргә кирип китергә җайлы. Инде бүгенге спектакльгә килгәндә Диләфрүз роле гади авыл кыз баласы, нәкъ безнең кебек шая, әрсез кыз, һәм әлеге рольгә кирип китүе авыр булмады. Иске Кулатка районы театрында да районның авыл мәдәният йортларында эшләүчеләр чыгыш ясый. Һәр авылда да безнең мәдәният йортларында да төрле түгәрәкләр эшләп килә. Ул җыр булса, бию булса, театр түгәрәкләре дә бар. Менә бүгенге катнашкан тамашада, спектакльдә менә рольләрне башкаралар шул түгәрәкләрнең җитәкчеләре. Коллективыбыз белән авылларга йөрибез, бик көтеп алалар үзебезне. Булай халык күп йөри авылларда, сагынып каршы алалар. Күршедәге Буа районыннан быелгы фестивальгә 2 коллектив килде. Аның беренчесе шәһәрнең ветеринария техникумы булса, икенчесе район мәдәният йорты каршындагы халык театры. Алар Семберләргә Айгөл Әхмәтҗанованың "Җаным жәл түгел сиңа" комедиясын алып килгән. Әсәр комедия жанрында булса да, ул хәзерге заманның иң мөһим проблемаларын яктырта. Хәзерге заманда аерылышлар бик күп. Аның сәбәбе нәрсәдә? Без бер-беребезне күрмибез. Һәрберебез телефонда. Бер-беребез белән сөйләшмибез, аралашмыйбыз. Шуннан китә талашу. Менә бу спектакль халык өчен үз-үзен яннан карап, бераз генә туктале. Минем тормышым миндә шундый бит. Минем тормышымда да шулай бит. Ник мин шулай эшлим икән? Бәлкем үзгәреп караргадыр диеп халык уйласын өчен куйдым мин бу спектакльне. Оештыручыларның әйтүенчә, быелгы фестивальдәге спектакльләрдә яшьләр бик күп катнаша. Появились новые молодежные театры, и в спектаклях принимают участие много молодежи. Это хороший знак, поскольку, значит,
театральное искусство живет, оно имеет будущее. Гадәттәгечә фестивальнең ябылу тантанасы Халыкара театр көнендә уза. Анда бу фестивальдә катнашкан һәр коллективка да Ульяновск мәдәният министрлыгының үз номинацияләрендә җиңүче дипломнары, кубоклары һәм төбәк татар автономиясенең бүләкләре тапшырылды. Ульяновск өлкәсеннән Рамис Сафин, татарлар.